аңлайыштыраак болсун үчүн эң биринчи чиратта сиз айткенче эске түшүрүп өтөсүм келе. Ватан Татарстан газетасы ул биздин республиканын тип басмасы болуп саналат. Анын гамелге коюшулары да бик салуу. Татарстан министрлер кабинети менен Devlet Совети. Биринчиден ул биздин күндөлүк газети. Экинчиден тип газети. Шуңа көрө демек ул биздин Татарстанда күндөлүк була турган bütün яңалыкларны, вакыйгаларны үз ишине алырга тийиш. Шуңа көрө тема төрлөлүгү бизде бик зур. Хәзер бездә әзрәк кенә үзгәрешләр бар. Элек бүлектер һәр берсе исем белән атала иде. Мәсәлән, авыл хуҗалыгы бүлеге, мәдәният бүлеге, икътисад, спорт, тарих, мәгариф һәм башкалар. Менә нинди өлкәдә нинди тема бар, аларны бүлек итеп алырга була, чөнки без аларның барысын да яктыртырга тиеш. Хәзер исә безнең һәр журналист, азгына үзгәреш кертелде, һәр журналист билгеле бер юнәлешне алып бару өчен билгеләнә. Менә шул 50 кенә мин санап чыккан юнәлешләрне һәр бер журналист үзенә ала. Һәм әмма дә ләкин менә мин үзем мәсәлән тарих буенча язам. Шушы темага алынганмын икән, мин нәкъ менә шушы темага гына язарга дигән сүз түгел. Мин әгәр үзем теләсәм, әгәр дә минем укучыларга җиткерлек сүзем булса, мин теләсә кайсы теманы алып, теләсә нинди жанрда язма әзерли алам. Ул газетада басылып та чыга. Һәм бу таләпләр һәр бер журналист өчен шулай. Әмма дә ләкин менә миңа яки башка журналистка юнәлеш билгеләнгән икән, ул шушы юнәлеш буенча республикада булган bütün яңалыкларны, вакыйгаларны күзәтеп барырга һәм укучыларыбызга җиткерергә тиеш. Иң беренче чиратта әлбәттә газета дигәндә журналистлар күз алдына баса торгандыр һәркемнең дә. Шуңа күрә алдан журналистлар турында әйтеп китәсем килә. Бездә менә шуны ассызлап әйтәсем килә. Безнең редакциядә олы яшьтәгеләр дә бар. Урта яшьләрдәгеләр дә бар. Әле генә укуны битергән кызлар егетләр дә эшли. Һәм шулай студент эскәмиясеннән дә бездә эшләп килүчеләр бар. Һәм алар студент эскәмиясеннән эшләп килеп, язып, бездә гадәттә эшкә калалар. Шуңа күрә бездә менә бу дәвам итүчәнлек бик яхшы куелган. Һәм остазлар һәм укучылар системасында инде. Һәр бер кешегә өйрәнергә җирлек бар. Һәр бер кешегә үрнәк алырга кеше бар дигәндәй. Шул вакытта газета ул журналист язмаларыннан гына берничек тә тора алмый. Хәзер инде дизайн мәсьәләсе, аның төзелеше, фотолар кую, сүрәтләр ясау, бизәлеше, шулай ук язмалар кебек төп урынны алып торалар. Безнең редакция инде тулы составта эшли, аның үз башына йөртүчеләре бар, үз бухгалтерлары бар, үз урынбасарлары төрле эшләрдә эшли торган, оештыру эшләрендә алып бара торган урынбасарлар бар. Оештыру эшләре дә зур коллектив булганда, оештыру эшләрен дөрес алып баруда бик зур роль уйный. Шуңа күрә без ничектер үзебез бер оешма булып, матур гына эшләп, яшәп ятабыз. Планировка төшенчәсе инде ничектер шын татар сүзе булмаса да, барлык редакцияләрдә диярлек үзебезнең сүзгә әйләнгәндер дип уйлыйм инде. Без аны ничектер нинди телдә икәнен дә уйлап тормыйбыз. Бугай планировка ул менә татарчага тәрҗемә иткәндә инде ул минемчә планлаштыру дип атала торгандыр. Көндәлек газеталарда бу бигрәк тә кирәк. Көндәлек газетада без менә иртә белән менә шушы планировкага керәбез дә. Беренчедән без чыгарылган, аннан алдагы көнне чыгарылган газетага нәтиҗә ясыйбыз. Икенчедән менә бүген чыгасы газетага газетаны без планлаштырабыз. Шуңа күрә аның татарча сүзе планлаштыру дип атала торганнар инде минемчә. Шулай дөресрәк булыр. Әмма дә ләкин менә планировка сүзе киң таралган булса да, бездә бик матур сүзе бар аның. Һәм күбрәк без шул сүзне кулланабыз бугай. Без аны иртәнге җыелыш дип атыйбыз. Үзара.
Эртеңги жыйылыш буламы, эртеңги жыйылышка киребизми, эртеңги жыйылышта нерсе сүйлөдүлөр деп, мына биз өзара шулай сүйлөшөбүз. Элбетте энди планерка сөзүндө кулланабыз. Менимче энди мына шын тотарча эртеңги жыйылыш деп әйтүү матуракта сыбак тыйыла. Onu redaksiyelerini kıyın yaki jеңил деп әйтүү belki ылдырыс да түгүлдür. Мага шулай туура келгенде мен Үмүт газетасында иштеген едим. Анан Татарстан шаарында Халкар бийлигинде иштедим. Анан энди Халкар бийлигинде бик эбет иштедиңсиң деп мага Ватан Татарстанда да бүтүн хакларны тапшырдылар. Бошка иштеден тыш энди бу. Булай мен 20 жыл бою редактор орун басары болуп иштеген едим. Редакциялау мен халкларны редакциялегенде булай деп айтам. Бу халклар инде авылдан келген халклар турында сөз бара. Окуучуларыбыздан келген халклар турында сөз бара. Халкларны редакциялегенде белки алар ышап та бетмей тургандыр. Эми да лекин менимче киши бизге ышанып нерседир жазган экен, нерседир билеси келе экен, нерседир жеткиреси келе экен, ул халкларны 3-4 cümlesин bulsa da soylap olup, matur etip yazıp, matur cümleler bilen çıkarırga gerek деп ойлойм. Kişi bilen elimteni şulay joylarga gerek. Kişi bizge ışansın. Şuna göre men mындай халкларны редакциялегенде нечектер яңадан язырга турып келсе де бик шатланып жазайдым. Кишилер безне окуп бетели, кишилер язганнар кулуна калем ала деп. Анын бирде авыр болду деп нечектер бирде айта алмайм. Редакциялоо менин түп ишим иде. Редактор орун басары болуп иштегенде элбетте энди журналисттер арасында жакшы жазуучулар болса редакциялерге рахатыраак, жеңилирээк олардан жазмалар киргечте мына азыр тизкине окуп чыгам энди бу жазманы мага жеңил булачак деп башка келейин де эгерде ауыр жазуучулар болса Аура yazıcılar bulsa, hotalara yazıcılar bulsa, ekran üretiyor bu bizim buruş bitinde. Ekran üretemiz. Hem bir de öğrenmeyecek kalan jurnalistini hatırlamayayım. Varsa da kelgen şepke eser etkene ağırrak varsalar da onları hotalarsız nişiktir bir süjetini bir jipke dizip maturguna yaza başlıyorlar. O her biri bizim tırışlığından gele, tırışırgağına gerek. Her kim özünçe nindidir ülke bilen kızıksına bet. Min meselemine tarih bilen kızıksınam bugünkü günde. Mena bik kızık mena Fayaz Kujin'nin soңғы шыққан tarih turunda kitapları. Anar mena Kazakistan'dan Murat Avizov'ның kitabın eligine okup çıktım. Ул татар кишиси татар тарихына бейлеп мага бүгүнкү күндө өзүнүн милдеттештерим турунда өзүнүн тарыхым турунда окшойт. Белки башка кишиге башка китаплар окшой тургандыр. Мен шуңа көрө эмне ойруп гана әйтүүнү бик дұрыс деп те санамайм. Мен бик түрлі өлкөлөрдө китаплар окуйм. Эле міне соңғы вакыттагына Ресиме Опагызгалиеванын Тобулдук деген китабы чыкты. Бул белекейгине китап. Мен анын презентациясына болгон эдим. Мен аны бик кызыксынып окуп чыктым. Нерсеге ул мага бик кызыксынды. Биз Ресиме Опагыз менен экөө бирге «Жди меня» программасы менен Илимтеге кирип, шуны газетада «Күт мени» деген рубрика алып барган едик. Менин үчүн бик кызык болду. Нак менен ушу «Жди меня» программасына бейли болгон үчүн. Шуңа көрө һәр ким өзүнө кызыгыраак китапларны, өзүнүн кызыксынган өлкөсүн сойлоп алырга тийиш деп ойлойм. Мен үч газетада иштедим. Үмүт деген социаль проблемалар газетасы бар иде. Anar Татарстан иштеринде иштедим, һәм Ватан Татарстанда иштедим. Мен аларны айырып айта алмыйм. Менин үчүн алар барысы да кадерле эш орундарым. Үмүттө иштегенде биз бик көп инвалидларга, бик көп муктаж кишилерге жардам эттик. Менә ул миңа шунысы белән бик кадерле булып калды. Бик күпләргә кулына озгына каләм тоткан инвалидларга без китаплар чыгарырга булыштык. Бик актив, бик күңелле иттереп эшләдек. Алар иртәдән безнең бүлмәгә киләләр иде, сөйләшәләр иде. Алар өчен ниндидер бер ушак кебек идек без. Миңа шул яктан бик кадерле булып калды. Мен анда Үмүт газетасынын мөхәррири болуп иштедим. Эми мен дәрежеге карамастан нак менен ушу инвалидларга, муктаж кишилерге жардам ите алуум менин көңүлдө жоктулук болуп эсте калган.
Татарстан ишеринде de şulay mine hotlar bölüğünde işledim. Onda hotlar onun bütün tirajı da bir köbeydi zamanında hazır değerli eybet naşar debeti bulmay zamanasına kurayında hotlar bölüğünde işlerinde biz kimler bilenle oralaşmadık. Kimler güne gelmedi. Kimler güne hot yazmadı. Ne şuşu ülke şuşu hotlar bölüğü benim köngülümde nindedir matur hisler qoldurdu deb aytırga kerak. Vatan Tatarstanda endi men magayın aytırmen o'quvchilar bilan oralashuv tugul. Men bitindi bosh muharrir o'rinbosari bo'lib ishlagach, mening vazifam shu bo'lgach, o'zim bilan ishlagan jurnalistlarning yozmalari bilan ishladim. Hem men kerakda men shu ishlashimda bir ko'p yangi jurnalistlar keldi, studentlar keldi. Men ularning shunday menga yoqishim munosabatlari ularga kengash so'rovlari mana shu jurnalistlar bilan ishlash menda ko'proq yoqtirliq bo'lib qoladi deb aytar edim. Hozirda shu shay bir davom etadi endi. Menga bek o'xshaydi shulay. Hozir ular meni bitin ko'bisi ustoz deb qabul etadi. Mana ularning menga shunday yaxshi ma'lamasi mening ko'nglimni ko'taraydi. Men bir ko'p gazetlar o'qiydim. Onun sebebi de var çünkü bizim eni xotoshuvchi bo'lib ishlaydi. Bizga kishdan pochtani olib qaytib qo'yalar edi uyga. Biz tuni bo'yi shu gazetlarni o'qtarib o'qib, erta bilan har birimiz biz jiddiy bo'la o'sdik. Har birimizning o'zining urami bor edi. Yoki uramning bir ulushi deb aytganda, ish uramligini avvalda yashadim men. Shunda gazetlar chiqib ketaydik. Kishdan endi bizning mana butun amalimiz shu bo'ldi. Gazetlar o'qib. Mana shunda gel o'zimning familiyamni ko'rasim, u yozirga tilakda tug'ri bo'lganda. Mana shu gazetada o'zimning familiyamni ko'rasim kela boshladi. Narsa yozsam ekan deb o'ylanib yurgach, bizning maktabda Fleur Xo'jin degan bir bek yaxshi Bishkekni o'qitirgan malay bor edi. Mendan so'ngroq o'qidim bir klassga. Men shu Fleur turida Fleurni maqtab yozib berdim. Uzoqda o'tmadi, u ikkinchi odam bosilib chiqdi. Onun rahatlıkları, onlar şartlanıları biz klubda nindidir bir konsert koyarga eserleneydik avul klubunda. Şunda hotlaşışı ötüp barayken klubda indi benim makaleni görgende işit naşıp kirdi de Feniye'minde mi? Feniye'nin makalesi çıkan deyip bütün kişi repetisyonu taşlap şu gazeteye girdi. Okudular. Men şunday gururlandım. Şunday rahat buldu. Şunda benim şınlap da jurnalistikaga o'qirga kerak de jurnalist bo'lib ishlarga kerak degan fikr menda shu vaqtda uyandi bo'lsa kerak. Bir vaqtda da bo'lmadi. Men ishimni shunday yaratam. Men nindidir boshqa ishga ketib, narsadir ishlarimni hatto ko'z olmadan ketirmayman. O menga kerak de bo'lmadi. Men bugungi kunda da bek yaratib ishlayman. Mening ishga borib bayramga borgan kebek. Men hatto gazete beklerinde öz familiyani ko'rgach, hozirda shodlanam. Bola kebek. Umuman endi men bütün fanlarında eybetlerga kerak degan fikrda. Yozuv, sizuv ishlari uchun albatta endi yaxshi filolog bo'lish kerak. Tatar tilini eybetlerga kerak, tillarni eybetlerga kerak. Ama da lekin tağım bir eybirini aytib o'tashim kerak. Men bizim bir kişi matematik edim. Mektepte de, pedagogikada da hem meni matematik o'qituvchisi İdris abi Sa'diyev elida o'zing shagini erlab yuri, sen matematik bo'larga tegish eding, sen meni tashlab jurnalistikaga ketding, meni tanlamading degan so'zlar bilan o'ynab kulib endi hozir albatta. Angar 80 yoshda o'zine de. Ama da lekin filolog bo'lug'ina jurnalist uchun tillerini beshga bilib, matematikani ikkiga bilib bir nechta yoramay. Chunki meni yozuv, sizuv ishi u o'zi matematik shekilli. Chunki biz onda syujet tuzaymiz. Mana bir kishi bilan yashaysan yoki bir sharaga borib qaytasan, mana yozib berga kerak kundalik gazetaga. Eng birinchi o'tirg'ach tabi
нәрсе бар шуны язарга тотынып булмый. Башта сюжет барлыкка килә. Шул сюжетны син үзмичә башыннан ахырына кадәр ниндидер бер җеп сузып, кешегә аңлаешлы иттереп, дөрес иттереп әйләндереп чыгарга тиешсең. Әгәр дә оннан тартып, моннан тартып, монда бер җөмлә язып, тегендә бер җөмлә язсаң, ул журналист язмасы булмый. Әмма бу сюжетны төзер өчен синең чыннан да математиканы белүең кирәк. Математика ул логикага өйрәтә. Менә бу икенче төрле әйткән бит мантыйкый фикер йөртү. Мантыйкый фикер йөртүгә өйрәтә. Һәм шушы мантыйкый фикер йөртү журналист эшендә бик кирәк. Шуңа күрә бөтен фәннәрендә тырышып укыгыз журналист булган очракта да. Быел гына үземнең туган авылым турында Кем син Айдар бабам дигән китапны эшләп бетереп, язып бетереп, авылдашларыма тапшырдым. Бик зур презентация үткәрдек, бик матур булды. Ул китапны бик зак эшләдем. Бик зак эшләү ул шуның белән бәйле, мәгълүматлар бик күп булды. Мин шундый үземчә яңалыклар кертеп, мәсәлән, үзем генә тилмереп утырмадым, бөтен авыл халкын эшкә җигеп, bütün avul halkına нәрсәләр яздырып, аларны редакцияләп үземчә bütün мәгълүматларны җыеп, шуңа күрә ул бик озакка сузылды. Әмма дә ләкин аның җимеше шундый татлы булды. Мин менә шушы китапны бик авырлык белән эшләп чыксам да, авылдашларыма тапшыра алуым белән менә шундый бәхетлемен. Мин хәтта презентация үткән көннәрдән соң үземнең шатлыгымны менә куярга белмичә җиргә шикелле булдым. Бала чага кебек. Ул шундый рәхәт хис. Миңа әйткәннәр иде китап яза башлаганда, Фәния, син әзер булып тор, син хәзер менә авыл турында китап язасың. Авыл турында китап язганнан соң сиңа әллә ниләр әйтеп бетерәчәкләр. Минем турында дөрес язмагансың, менә бу дөрес түгел дип, һәрберсенә үзенең дәвасын белдерәчәк дигәннәр иде. Менә Худайның рәхмәте белән ничек шулай килеп чыктыдыр. Мин аңа әзер идем инде әйтеп куйгач. Шулай килеп чыкты. Миңа беркем дә дәва белдермәде. Барысы да бик зур рәхмәтләрне җиткерделәр. Мин шундый шатланам. Менә ул китапта минем авылымдагы күренекле кешеләр дә бар, тарихы да бар, бүгенге көнгә калган язмалар да бар. Менә нәрсәне җыештыра алдык, нәрсәне җайлый алдык, барысына шушы китапка керттек. Ватаным Татарстанда минем иң яраткан журналистым. Безнең алар инде бик шиксез күп түгел, бәлки син аерым журналистларның язмаларын аерып яратып укыйсыздар. Менә языгыз әле шул журналистны ни өчен яратасыз сез аны? Ни өчен аның язмалары ошый? Нинди язмалар күрергә теләгез иде? Ул журналистка теләкләрегез. Менә шундый матур гына иттереп, бәлки без ул аннан соң сезнең ул язмаларыгызны шушы журналистларның кулларына да тапшырырбыз. Алар сезнең белән аралашып яшәрләр, элемтәгә керерләр, бигрәк тә күңелле булыр, файдасы да күп булыр.